Язмышлар ярында. Emin kişiler bulsun. Yazmışlar yarında tapşırığını başlayız. Tapşırığı sizden kelgen xatlar boyunca tüzüle. Hem bu tapşırıda nindigine yazmışlar bilen şıraşmadıkta, nindigine kişiler bilen tanışmadık biz. Әйе, yazmışlar türlü. Lakin kişilik dünyası bir tüzlü. Yani barımız da bir türlü yol bilen tuğabız da, kitebіз de. Her birimiz kimgedir bala, kim üçündür ata-ana. Lakin әлеге iki buğun arasında her vakit az mı köp mü oңлашылмаушанлык кала. Бүгінгі хат авторда бірден бір қызы белән булган оңлашылмаушанлыктан гаҗиз булып безгә хат язган. Бергәләп укыйк. Тапшырылмаган хатлар. Мен үземнең ялгышларымны аңлыйм да, аңламыйм да шикелле. Әйе, баланың хылкы ата-ананың тәрбиясенә бәйле. Минем кызым бүген миңа каршы икән димәк, гаеп миндә. Шулай да тыңлап карагыз әле. Чөнки мин үзем язмышлар ярындагы хатларны тыңлаганнан соң, үзем өчен гыйбрәт алам һәм ситуацияны аяк акыл белән бәяли алам. Чөнки читтән яхшырак күренә, яхшырак аңлашыла. Мин Уфа шәһәрендә туып үскән кеше. Гаиләдә бердән бер бала булганлыктан юклык күрмәдем мин. Әтием генә кызганычка каршы миңа 15 яшь тулгач үлеп китте. Ә җитәкче урында эшләүче әнием минем өчен барсын да булдырды. Югары белем алдым. Шунда курсташым белән мөнәсәбәтләр тотыда инде. Ул гел 5-легә генә укып, институтны кызыл диплом белән тәмамлады. Әлбәттә, миңа да ярдәм итте. Әллә шуңа күрә, әллә инде яшьлек хисләре көчле булганга, күзләр томаланган, мин аңа кияүгә чыктым. Яхшы укыса да тормыш итә белмәде ул. Бөтен белгәне китаплар иде аның. Һаман нинди дә булса ачыш өстендә эшләде. Бөтен хезмәт хакын шуңа тотып бетерә иде. Ә инде гаиләгә нәрсә дә булса алып кайту дигән нәрсә аңа бөтенләй ят иде. Шуңа күрә кызыбыз туып, 5 яшь тулуга без аерылыштык та. Әни алып биргән фатирдан ирем китапларын төяп чыгып китте. Чөнки 6 ел яшәү дәврендә өйгә җиһаз түгел калак талып кайткан кеше түгел иде ул. Әйтеп үткәнемчә, бөтен уе зур ачыш ясау һәм танылу иде аның. Бер урында эшендә дә озак эшли алмады. Миңа нагрузка ярамый дип, һәр эштән гаеп табып китә торды. Заманалар үзгәргән чор иде. Әни лаеклы ялга чыкты. Ә минем табиб кеше буларак хезмәт хакым шулай ук әллә нәрсәгә җитми. Уйландым да, фатирны сатып, кызымны әнигә калдырып, Себер якларына киттем. Анда кияүгә чыктым, төпләнеп калдым. Ләкин безнең ортак балабыз булмады. Ирем бик әйбәт кеше. Кызымны алып киләс идем. Әнием генә күз яшьләре белән елап ялварды. Ялгызымны калдырмагыз. Үзем үстерәм кызыңны диде. Аннан Себер климаты бала өчен яхшылардан түгел, шулай ук яшәү шартларда. Һәм мин ризалаштым. Кызымны әни үстерде. Ә мин үзем дә сизмәстән акча эшләүче машинага әйләнгәнмен. Кечкенә булса да үз бизнесыбызны булдыра алдык. Уфа белән Себер арасында хатлар һәм конверт белән акчалар йөреп торды. Кызым кимлек күрмәсен өчен барсын да булдырдым. Берәүдә дә булмаган уенчыклар дисеңме, кием салым бар да бар. Алар әни белән 2 бүлмәле фатирда яшиләр иде. Шәһәр үзәгеннән 3 бүлмәле зур фатир алып, евро ремонт ясап, җиһаз белән тутырып бирдек. Институтта укыттык. Кызыма 20 яшь тулгач, яхшы булмаса да, машина бүләк иттек.
әни картайды. Аллага шөкер, кызым аны тәрбияләп күмде. Мин генә һаман читтә кала бирдем. Әлбәттә, кызым әбисенең үлемен бик тә авыр кичерде. Ә мин үземнең ана кеше икәнлегемне, бала белән ничек уртак тел табарга икәнлеген бөтенләй дә белмәгәнемне аңладым. Мин кызым өчен чит ят кешегә әйләнеп калганмын. Бер-беребезне аңлаша алмыйча очрашкан саен тавыш чыга торды. Ирем дә кызым белән сүзгә килгәч, без чудовище үстергәнбез икән диде. Әни үлеменнән соң тормыш үзгәрде. Кызым белән аралар бозылды. Бизнесыбыз тукталды. Озак та үтмәстән ирем үлеп китте. Мин Себердәге йортны сатып Чаллыга кайтып төпләндем. Чөнки ирем Чаллы кешесе иде. Ә кызым Уфада, аңа инде 28 яшь тулды. Кияүгә чыгарга ашыкмый. Һәм ул көннәрнең бер көнендә үзенең әтисен эзләп тапкан. Әтисе өйләнгән, хатыны 2 үсмер баласы белән бер бүлмәле фатирда яшәп яталар ди. Һаман да шул китаплар, интернет дөньясында яши икән. Ярый, аларның үз тормышы. Бөтен нәрсәне дә чыннан да акча шагына бәяләп булмый торгандыр. Һәр кеше үзе теләгәнчә яши. Шулай да кызым кичкенә чакта бер тин алимент бирмәгән ата бүген кызымны миңа каршы кытырта. Ниндидер секта вәкиле сөйли торган сүзләр белән аның аңын томалый. Зур ачыш ясаячакмын дигәч, кызым аңа кассада җыелган акчасын бүлеп биргән. Чөнки мин җибәргән акчаларның артыгын әни кассага җыеп барган булган. Әтинең фәнни эшләре өчен кызганыч түгел диде кызым. Мин Себергә китеп, сәламәтлегемне бетереп, эшләп алган акчалар иде бит ул. Ләкин тагын тавышландык. Әтисе әнинең акчадан башканы белмәде инде тормышта. Ул тормышның асылын аңлый торган кеше булмады дип кызымны котыртып куйган. Бу хәлгә 1 елга якын вакыт үтте. Кызым белән аралар җайлана башлаган иде инде. Инде башына тагын бер уй килгән. Монысы белән һич кенә дә килешә алмыйм. Әйтеп үткәнемчә, әти белән әнидән калган фатирны сатып, үзем өстәп Уфаның үзәгеннән зур метражлы 3 бүлмәле фатир алып, аны баштан аяк ясаган җиһазлар белән тутырган идек. Ул кызым һәм минем исемемдә. Әни үлгәч, аның өлеше миңа да калды. Ә хәзер кызым башка сыймаслык сүзләр сөйли. Әти хатыны 2 баласы белән бер бүлмәдә интегә. Мин бер үзем 3 бүлмәдә яшим ди. Алмашам мин аны, миңа пока бер бүлмәдә җитә. Ә соңрак үзем өстәп тагын алырмын әле. Чөнки минем эш урыныма әтинең фатиры якынрак ди. Синең ни хакың бар дим, әбиең белән бабаң һәм мин алган фатирда. 25 ел элек аерылган иремне яңа гаиләсе белән ничек итеп шул йортка китереп утыртыйм мин. Елый-елый аңлатам аңламый. Миңа әти жалко. Ул бит чит кеше түгел ди. Ни булган? Яшәсеннәр дия. Һичьягы вакытлы чагына дип сөйли башлады хәзер. Әтисенә шалтыраткан идем дә. Бу аның үз фикере, аның үз выборы. Мин мәҗбүр итмим. Ул инде зур кеше, үзе хәл итсен дип телефонны куйды. Түзмәдем. Уфага китеп яши башладым. Кызым һаман да үзенчә сөйли. Һәм инде минем фатирны саклап калу ниятеннән килгәнемне аңлагач, өйдә зур тавыш чыкты. Ул ай буена өйгә кайтмады. Аннары сугышыр дәрәҗәгә җитте аның белән. Нинди генә сүзләр әйтмәде ул. Ул мине шул кадәр чит итә һәм күрә алмый. Мөгаен кичкенә вакытта ташлап китүемне кичермидер. Алай дисәң, әтисе дә бөтенләй үк ташлады бит аны. Үскәнен дә күрмәде, ярдәм дә итмәде. Бу очракта да мине гаепли. Син мине әтисез калдырдың. Сиңа күп кирәк булганга күрә, син әти белән аерылыштың һәм мин ятимлектә үстем дип кычкыра. Кызым, әтиеңне фатирлы итәсең килә икән, үзең эшләп ал да бүләк ит. Бер сүзем дә юк. Дигәннән соң йөземә ачкыч белән атып чыгып китте. Шуннан соң инде 1 ай буе дәшмәдек. Һәм мин кабат Чаллыга кайтып киттем. Башта фатирны сатып,
Минем өлешемне бир дип талады. Ризалашмагач, үз исеменә кредит алып, әтисенә 2 бүлмәле фатир эзләгәнне ишеттем. Инде бөтен йөрәгем бетте. Нишли бу бала? Кая уяты бу атаның? Бер нәрсә аңламыйм. Неужели мин хаксыз? Сез нәрсә диярсез? Әле кичә генә кызым белән телефоннан сөйләштек. Мин үлгәч, сиңа Уфадагы да, Чаллыдагы фатирда кала бит кызым дим. Не дождусь, наверное, дип үзәгемне өзде. Нәкъ әтисе сүзләрен сөйли. Башкаларга ярдәм итәргә, бүлешергә кирәк, үзең рәхәттә яшәп, якының интегә икән димәк, бу синең гаебең дигән сүз ди. Кызым, безгә кем генә ярдәм итте соң дим. Дөнья шуңа ямьсез ул. Кеше үзе ярдәм итми, башкалардан көтә. Синең кебек акча кортлары җәмгыятьне боза диде миңа. Мин бала тапмыйм. Аңа җылы бирә алмаячакмын, чөнки мин синнән аны күреп үсмәдем диде. Әйтерсең лә кызым җир кешесе түгел. Нишләргә? Мин аны бөтенләйгә югалтудан куркам. Минем аннан башка кешем дә юк. Аны йөгәнләп булмый. Миңа калса, мин инде сынга калдым. Менә шунда иштәлектәге хат килде безгә. Һәм инде ана белән бала, ата белән бала арасындагы мөнәсәбәтләр хакында байтак кына хатлар җыелды. Без әле бу теманы алдагы тапшыруларда да дәвам итәчәкбез һәм шулай ук психолог белән дә аралашу мизгелләре булачак. Бүген, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сездән шылтыраулар кабул итәбез. Хәзер 548921 телефонына шылтырата аласыз, чөнки әлеге хат авторы безне тыңлый. Сездән киңәшләр көтә. Инде бу хакта сөйләшүне алдагы тапшыруларда дәвам итәчәкбез һәм фәнни яктан якын килеп карарбыз. Димәк, 548921 безнең телефоныбыз. Рәхим итегез. Ялгышмасам, шалтырау килә дә, хәерле кич, исәнмесез? Алло, тыңлыйбыз сезне, исәнмесез? Менә минем уемча инде әнисенә инде кыз янына кайтып, Уфага кайтып, ничек тә ораларны якынлаштырырга дип уйлыйм мен. Үзе бит Чаллыда яши, кыз тегендә, әтисе белән часто күрешә, әнисе белән часто күрешмәй. Минем уем буенча инде шулай дип уйлыйм мен. Ничек тә якын кызга бала кырында якынрак торып инде, частрак оралашып, баланы күндергә дип әйтүем инде, аңлатырга әкрен генә. Әтисе белән ничегрәк соң аларның араларын? Сез менә бу фатирны әтигә бүлеп бирү хакында фикерегез ничегрәк? Сез риза булыр идегезме аның урынында булсагыз? Ул бит аны үстермәгән, булышмаган, мин риза булмас идем. Сездә дә шушы ук проблема килеп чыгар иде, әйбит. Кызын ни өчендер аңламый. Шуның өчен менә әнисе белән якынрак килеп, инде бала кырына якынрак килеп инде әкрен аңлатып балага сеңдереп уйлыйм инде мен. Сыңга калмадымы икән Саңды ханым? Менә ерак ара булгач бит инде сирагы. Һаман да суны аралашалар бит. Һаман да аралар ерак, әтисе белән якын. Һаман әтисе белән аралаша, әнисе белән аралаша алмый. Әнисе якында булса, янында булса, көн сайын бит бергә сөйләшеп, аңлатып, ахрыңла балага может аңлар иде, керер иде. Менә беренче киңәш яңгырады. Радио тыңлаучыбыздан тагын да фикерләрегезне җиткерә аласыз, бәлки шуңа охшаш хәлләр булгандыр. Чөнки әйтеп үткәнемчә, ике буын арасында һәр вакыт аңлашылмаучанлык булып тора. Алло, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кич. Хәерле кич. Бу барбыр әнисен юк итмәячәк. Ул аны җибәрергә кирәк әтисе янына. Соң уларның белән бит булай да. Булай да алар бергә. Барбыр әнисенә кайтмаячак ул. Улан гаепли, әтисен ташлаганга. Менә, димәк нишләргә кирәк инде бу ханымга? Шулай булсын, барбыр барсын, әтисе янына бирсен квартирасына. Менә кенә үтте, аннары кире кайтыр. Рәхмәт. Менә гадиде, аңлашыла да шулай бит. Менә шул вакытта кире кайтачак. Ишеткәнсездер, инде җөмлә яңгырады. Тагын да фикерләр көтәбез. Хәерле кич, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез?
Менә тыңлап отырдым әле сезнең передачаны. Мгм. Минем фикеремчә, буларның Уфада да квартиралары бар, монда да квартиралары бар. Яшь чагында булган инде ялгышулар да, может, өйләнешүләре дөрес булмагандар, может, аерылышулары дөрес булмагандар. Әгәр инде кызын үз янында калдырасы килсә, ул хатынга нәрсәгә 2 квартира? Мгм. Сотта мондагысын кит Башкирияга айырылган акчасын бирсен әтисенә. Ул бала чынлап та, может, әти дип әйтергә килмәре үскәндер. Мгм. Чынлап та ул ятимлектә үскән. Нәрсәгә бу ханымга 2 квартира? Мгм. Димәк, мөнәсәбәтләрне дә хәзер җайлау өчен, кызының игътибарын сатып алу өчен кабаттан акча кирәк булып чыга, шулай бит? Кирәк эшләтәсең. Хәзерге заманда бөтенләй бер акчага бәйләнгән бит. Гомер буе ул аны үстергән, биреп барган, җиткергән, шулай бит? Хәзер менә инде Ул бит әти дип әйтергә генә килмәр үсмәгән. Әни дип әйтергә дә килмәр үскән. Ул бит әбисе янында үскән. Ул хатынга, ул ханымга квартира кадерлерәкме, кызы кадерлерәкме? Менә шуны лицемия уйласына я. Рәхмәт матур фикерегезгә. Күрәсезме? Не кадерле фикерләр яңгырый, төрле эчтәлектәге. Тагын ниләр әйтерсез? Үзегезне аның орнына куеп карагыз әле, чак кына. Алло. Хәерле кичләр булсын. Монда инде эш узган, конечно. Әйе. Но бу хатын, бу квартирасын сатып, ул кызына бүтән акчасын биреп бетерсә дә, аның кызы барыбер требовать итәчәк. Да конца до победы. Хәзер яшьләр шундай. Яни дип хөрмәт итеп торучы юк. Әтисе белән алар икесе әнисен мустик итеп яшәрләр дип уйлыйм мин, әгәр дә Уфага китсә. Жан танысы белән шушы шаллыда яшәүе артыкмы бер? Араларны өстен дисезме? Үсем, өмет юк бит инде бу балада. Бу рәхәткә тиде алмый торган бала бит инде. Бу аңа квартираны сатып, бүтән акчасын бирсә дә, яңадан шул квартиралы акчаны сораучы бала бу. Димәк, читтән генә күзәтсен. Аңлашылды. Тагын әйтерсезләрегез калган икән, хөрмәтле тыңлаучылар, без якын вакытыбыз калып бара, шалтырата аласыз. Монда инде безнең хәзер исәп тигезләшеп бара бугай, кемдер риза, кемдер инде балага каршы, кемдер анага каршы. Әлбәттә, гаеп ике якта да була. Бер сүзсез, ләкин бу чиракта. Алло. Алло, хәерле кичләр. Хәерле кичләр булсын. Лилия, әле генә әйткән ханымның сүзләрен мин дә Мгм. Чынлап та, бу ханым ул баланы югалткан инде хәзер. Шулай ук квартираны бирсә дә, бирмәсә дә ул кызын югалткан. Лучше тыныс кына яшәсен инде. Бәлки кызның теге Уфадагы квартираның өлешен бүлеп бирсен дә, үз өлешен үзенә алсын. Бу ханыма ничек тә үз көнен үзе күрергә, картлыгын турында уйларга кирәк. Ул баланы югалткан инде, ул аны барыбер. Чөнки бу бала аның картлыгына ышаныч түгел диясегез килә. Юк, Лилия, юк. Кыз бала бирәк тә ни ул. Кыз бала? Кыз бала бик әни җанлы булалар алар. Менә минем күбендә тормышта да әймен. Бар андыйларны күргәнем бар. Кыз бала ачуланса бик тиз генә битмәгә гафу итә белми. Менә шундай фикерләр. Минем фикерем шундый әйе. Менә шундай фикерләр. Әлбәттә, инде бу хакта сүзебезне дәвам итәргә булыр иде. Һәр кешенең үз фикере. Әлеге хат авторы бу минутларда тыңлады һәм үзенә кирәкле файдалы киңәшне алгандыр дип ышанабыз. Әйтеп үткәнебезчә, әле безнең психолог белән әңгәмә булачак алдагы тапшыруларда ана белән бала арасындагы мөнәсәбәт һәм инде гомумән аңлашылмаучанлыкны ничек җайга салырга, моны булдырмаска. Соңгы шалтырауны кабул итәбез, исәнмесез? Хәерле кич. Инде ирар исәбеннән бер сүз әйтим әле. Ул бала бит 28-гә җиткән дидегез. Әйе, 29 тула инде. Күреп тора бит. Анда без монда бу ханым сөйли дә бит инде. Ул күреп тора анда кемнең кем икәнен, нәрсә икәнен. Аның хакы юк, менә үскән, анысын күргән. Кем әйтмешли, атасы бит ишмәгән, итмәгән шикелле. Анда кара, теге яктан сорамыйбыз бит теге яктан. Аларда да бер әйтү сүз бардыр. Гафу. Аңлашылды. Шулай, шундыйрак фикерләр яңгырады. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, инде язмышлар ярында тапшыруна сездән дә хатлар көтеп калабыз. Кызыклы, гыйбрәтле,
язмышлар хакында безгә хәбәр итегез. Килеп, күзгә күз карашып сөйләшә алабыз сез белән. Килегез безгә. Адресыбыз Яңа шәһәр 27-19, Чаллы телевидениесе, Күңел радиосы бер бинада урнашкан. Я инде 548921 телефон аша шалтырата аласыз, яки инде хатлар язып җибәрә дә аласыз. Анонимлык гарантияләнә, тапшыруда булган һәр исем үзгәртелеп бирелә, ансында инде шәйгез булырга тиеш түгел. Һәм шундай дип үтәргә кирәк, әлеге тапшыру атнаның теләсә кайсы кичендә эфирга чыга һәм эфир вакыты чак кына үзгәрде. Ул 22 сәгать 5 минутта ук башлана, 22 сәгать 30 минутка кадәр дәвам итә. Кемнәр тыңлый алмыйча калган, кабатлап тыңлау мөмкинлеге бар. Безнең сайтка кирип, без инде аларны урнаштырачакбыз яңа чыгарылышларны алдагы атнада. Күңел радиосының махсус сайтына, үз сайтына керәсез һәм язмышлар ярында тапшыруына кирип, анда даталар буенча бүленгән, тыңлап карау мөмкинлеге бар. Сүзебезне йомгаклап нәрсә әйтәбез? Балаларыбызның куанычын күреп, аларның рәхәтен тоеп яши алсак иде. Sızıp bir gezerge irettim seni balam. Süner sünmez otlar kursam yügürüp şunda baram. Süner sünmez otlar kursam yügürüp şunda baram. Sündüre kurma balam. Sulardan kırı çıkarga irettim seni balam. Su üstüne uşak itip yürek жылымны salam. Su üstüne uşak itip yürek жылымны salam. Şılama kurma balam. Irettim seni balam. Jide yol çatına çıkıp yottırtıp aldan baram. Jide yol çatına çıkıp yottırtıp aldan baram. Odaşa kurma balam. Gülün tut elinde, şeşek otsa bir zaman. Leysen yağmurları bulup kirpik ışıla tamam. Leysen yağmurları bulup kirpik ışıla tamam. Bәхетле булшы балам, бәхетле булшы балам. Аны хәзер барысы да ярата. Минем әни дә, хәтта әнинең әнисе әби дә. Реклама Күңел радиосында. Нет предела совершенству. Атлетический клуб «Атлантик». Новый город, 3018.
Акчолотова телерадиокомпаниясы мәдәният елыңайынан өр-яңа проект елан итә. Татар шагыйрьләренең әсәрләрен сез, телевизор караучылар, безнең каналда ел дәвамында башкарачаксыз. Сәнгатьле итеп шигырь сөйләргә яратучыларны 21 апрель көнне көндезге сәгать 1-гә үзебезгә чакырабыз. Безнең адрес 27-19 йорты, алдан язылу өчен телефон 56-34-00. Яшь буенча чикләүләр юк. Бар тик теләк һәм 21 апрель безгә килергә кирәк. 11 апрель Алабуга мәдәният сараенда, 13 апрель Дөмдөм авылында Татарстанның халык артисты Азат Тимершаев яңа концерт программасын тәкъдим итә. Концертның спонсоры Ларкон Матурлык үзәге. 12+. Реклама бүлеге телефоны 54 07 90. Күңел радиосы. Җырлыйбыз да, уйныйбыз да. Тагын ярты сәгать вакытыбыз бар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Шушы ярты сәгать эчендә сезнең белән аралашу мизгелләре булачак. Җырлар сорау мөмкинлеге турыдан-туры эфирда. Моның өчен сезгә без биргән сорауларга җавап бирергә кирәк була. Сораулар халык мәкаләләреннән гадәттәгечә. Сез инде хәтерлисездер, халык мәкалә алына, аның бер яки бер ике сүзе төшеп кала. Сез шушы сүзләрне эзләп табып урынына куясыз да, халкыбызның ни кадәрле акыллы, шундый бит мәгънәле мәкаләләрен табачаксыз. Алар бар да тормышчан. Ихтибар, беренче сорау бездән. Нәрсәдер хакында сүз бара бу мәкалдә? Синдә чакта син аңа ия, ә синнән чыккач ул сиңа ия. Нәрсә ул? 54-89-21. Халыкта шундый мәкаль бар. Синдә чакта син аңа ия, синнән чыккач инде ул сиңа ия. Ни турында сүз бара? Бик тә мәгънәле мәкалләрнең берсе һәм шуннан да ирәтә ул безне. Әйтеп бетермим. Алло? Алло, исәнмесез? Сүз турында түгелме? Әлбәттә. Шулай итеп тутырып әйтегез әле мәкалне. Синдә чакта син сүзгә ия, синнән чыккач сүз сиңа ия. Шулай бит? Кем буласыз? Илһамия булам. Илһамия? Илһамия ханым, бик дөрес кычкырып сөйләшегез, әллә юклылар монда өйдә? Балаларны юклап карый. Шуңа кермен. Алайса мондагылар да ишетми бит хәзер. Илһамия ханым дөрес җавап, шуннан да сүз дигән сүз иде. Таптык без аны бик тиз генә. Мәгънәсенә төшенәсез бит. Бик тә матур, бик тә мәгънәле мәкалләрнең берсе. Ә инде хәзер җыр сорау мөмкинлеге бирәбез. Зөфәр Хәйретдиновның «Мин бәхетле син булганда» дигән җыры тапшырылса, барлык радио тыңлаучыларга, сезгә шундый мәгънәле уеннарыгызга, күңелгә үтеп килә торган матур сүзләрегезгә, сезгә дә шундый сәлам җыры булып яңгырасын. Амин, шулай булсын, Илһамия ханым. Алайса тыныч кына радионы ачып, балалар йоклаганда бу җырын тыңлыйбыз инде бит. Ярый. Бәхетле тәрлек кешеләребез булсын янда. Мин бәхетле син булганда кабул итеп алыгыз. Yazımda mümkün bulsa qabat saylav əgər seni saylar idim dağında mümkün bulsa qabat saylav əgər seni saylar idim dağında min bəxtli bara sin bulğanda min qədərli bara sinin yanında seni yaşıma yıldızım benim sil bulmazsan sürer ki
gibi barsı da seni kıyaşım ay yıldızım benim seni bulmazsan sürer gibi barsı da Ballarına senin başım koyup yuvanam min ağır şağımda Bəxtimine Xuday köp görməsin ayırmasın bizini şulğuna Bəxtimine Xuday köp görməsin ayırmasın bizini şulğuna Min bəxtli bara sin bulğanda Min qadirli bara senin yanında Seni kıyaşım ay yıldızım benim Seni bulamazsan sürer gibi barsı da Seni kıyaşım ay yıldızım benim Seni bulamazsan sürer gibi barsı da Senin bilen birge izlep taptım Xıyalımda yürken bəxtim Senin bilen birge qavuşturgan Yazmışıma şiksiz rəhmətim Senin bilen birge qavuşturgan Yazmışıma şiksiz rəhmətim Min bəxtli bara sin bulğanda Min qadirli bara senin yanında Seni kıyaşım ay yıldızım benim Seni bulamazsan sürer gibi barsı da Seni kıyaşım ay yıldızım benim Seni bulamazsan sürer gibi barsı da Seni bulamazsan sürer gibi barsı da Min kaderli bara senin yanında Hava tıraşı. Иртеге 12 апрель көне Казанда яз һава көтелә. Көньяк батыштан секундына 3 метр тизлектә җил атмосфера басымы 768 мм. Температура төнлә 8 градус салкын, көндез 5 градус җылы булачак. Сарман, Мөслим, Азнакай, Минзәле, Актанышта төнлә 5 градус салкын, көндез 4 градус җылы. Алабуга, Зәй, Түбән Кама, Мензелеске, Әгерҗе, Мамадышта төнлә һава температурасы 8 градуска төшә, көндез 3 градус җылы булачак. Районнарда явым-төшемнәр күзәтелми. Аяз һава көтелә. Җирнең магниткары тыныч. Чыгарылышның спонсоры Шахсиш Мәкәр Харисов. Все для бани кибетен тәкъдим итә. Жылысы белән назлы юл, җиңел пары сихәтле, давалы үзгә һавасы, чабынулар рәхәтле. Ашыгыгыз, сихри мичләр бездән сатып алыгыз. Бәхетләрдә коеныгыз, ямлы булсын ялыгыз. Все для бани кибете. 31 28 58. 67-79 Күңел радиосы. Кешке уеныбызны дәвам итәбез. Сезнең белән аралашу мизгелләре һәм халык мәкаленнән чираттагы сорау. Башта бер өлешен генә төшереп калдырыйм дигән идем. Бик тиз беләсез. Ике өлешне төшереп калдырып карыйм әле. Ишеткәнегез бар микән шундый мәкаләне? Халыкта менә шундый мәкалә яшәп килә. Нәрсә белән нәрсәгә Аллаһ гел юн бирә? Кешегә кайсы вакытта Аллаһ һәр вакыт юн бирә? Нәрсә белән нәрсәгә дип әйткән аны халкыбыз. Әйдәгез.
Fikir йөртәбез һәм шалтыратыгыз 548921. Нәрсә белән нәрсәгә Аллаһ һәр вакыт юн бирә кешегә. Алло. Алло, исәнмесез? Исәннәрмесез? Алла яхшы белән яманга. Юк. Кешегә нәрсә эшләү өчен һәр вакыт ярдәм итә? Уйлыйбыз, нәрсә белән нәрсәгә Аллаһ гел юн бирә. Юн бирә димәк, ярдәм итә дигән сүз, шулай бит? Аңлагансыздыр. Алло. Ая? Исәнмесез. Җан биргәнгә җун бирә. Җан биргәнгә юн бирә дисез, әйме? Юк. Тагын. Нәрсә белән нәрсәгә? Менә ике эшне башкаруга Аллаһ һәр вакыт юн бирә ди халык. Ике эшне башкаруга. Зур эшләр бу әлбәттә. Монда бу сүзләрнең тамырлары брук. Алло? Аллаһым өйләнергә, йорт салырга ярдәм бир. Менә бит олы кеше белә, шулай бит, кем буласыз? Исемне дә әйткән булсагыз, ни була иде инде? Шалтыратыгыз әле безгә кабаттан. Ни өчен телефонны ташладыгыз? Сөйләшеп бетереп булмады бит сезнең белән, җир сорау мөмкинлеге бар иде. Димәк, шул микән безнең шушы радио тыңлаучыбыз микән бу? Әллә юк та инде, алло? Юк. Ул булмады. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, шалтыратасыз икән, җавапны әйтәсез икән, телефонны шундук ташлыйсы түгел. Үзегезнең инде җырлар тыңлыйсыгыз килә торгандыр бәлки. Ләкин булмады андай мөмкинлек. Радио тыңлаучыбызның әллә инде шу телефоны төшеп китте кулыннан, әллә инде аңлап җиткермәде. Дөрес җавапны әйтте ул безгә. Үй салу белән өйләнүгә Аллаһ гел юн бирә. Халыкта менә шундый мәкаль яши. Бу чиракта кемгә җыр бүләк итәргә? Әйдәгез, кем беренче шалтырата, шуңа җыр бүләк итәбез. Тиз генә җыябыз 548921. Хәерле кич. Исәнмесез? Менә сез беренче булдыгыз. Әйе. Мин исә калмадым менә, мин әйтәдер. Белә идегез әллә? Белә идем. Кем буласыз? Иртәңне Соня апа. Ага, Соня апа. Сездә дә йоклыйлармы әллә? Юк, йокламыйлар. Бүтән кеше керен сөйләшә, бүген мин бер үзем кычкырып утырам шикелле. Юк, йокламыйлар. Рәхәтләнеп сөйләшегез. Әйе, Соня апа, тыңлыйбыз сезне. Әйтер сүзләрегез бардыр, җыр сырасагыз була. Хәзерге вакытта кемнәр радио тыңлап утыралар, уенда катнашалар. Менә бу сорауны җавап бирүчесенә иң беренче сәлам. Исемен әйтмеш, телефонны куйда бит. Әйе. Шулай ук сезгә бик күп сәлам, туганнарга, авылдашларга. Нәфәтнең бер матур җырын куегыз инде үзегез. Кайсысын куяк? Моңлы булсынмы, дәртле булсынмы? Дәртле булса да ярай, моңлы булса да ярай, нинди булса да ярай. Нинди булса да ярый, нәфкать кенә булсын. Нәфкать кенә булсын, әйе. Ярый. Булачак сезнең өчен нәфкать Нигъмәтуллин. Рәхмәт. Саулашабыз сезнең белән. Шулай итеп халыкта шундый мәкаль яшәп килә. Өйләнү белән үй салуга Аллаһ һәр чак юн бирә. Кабул итеп алыгыз, җыр сезнең өчен. Сайрый сандугач, үзәкне үзәйинде. Сайрый сандугач, үзәкне үзәйинде. Сагынганнар сабыр була, сагынганнар сабыр була, сабырлар үзәйинде. Sağınganlar sabır bula, sağınganlar sabır bula, sabırlar üzerinde. Bilem canım, min senin de sağıngan ikənini. Bilem canım, min senin de sağıngan ikənini. Sarılarla sabırsam da, sarılarla sabırsam da,
Sargayılıdı, sayraladı da sabırlar itteldigil. Sargayılıdı, sayraldı da sabırlar itteldigil. Belki bizim yüreklerde, belki bizim yüreklerde sandılar şekillidir. Belki bizim yüreklerde, belki bizim yüreklerde sandılar şekillidir. Мәңгілікке айырса да yazmış yol şartlarında. Мәңгілікке ayırsa da yazmış yol şartlarında. Sandulaş bulup kaytarımın, sandulaş bulup kaytarımın salıngan şartlarında. Sandulaş bulup kaytarımın, sandulaş bulup kaytarımın salıngan şartlarında, salıngan şartlarında. Кешке ойыныбыздың ақырына яқынлашып келе, соңғы сұрауны яңғыратырбыз. Үйлену турында сөз шыққаш, шул өлкәдән тагын бер сорау биргәле. Әйтеп үткәнебезчә, халыкта үй салу белән өйләнүгә Аллаһ һәр чак юн бирә дигән мәкаль бар. Хәзер бу мәкальне инде безнең эфирдә яңгыраткан бар иде. Буны сорау итеп биргән бар иде. Сез аңа җавап тапкан идегез. Инде безнең вакыт тагыз гына калып бара, шуңа күрә исегездә калдымы икән? Сорау бирәбез. Игътибар. Ат алсаң, арба кирәк. Шулай бит? Ат аласың икән, чанасы һәм арбасы кирәк. Хатын алсаң нәрсә кирәк? Димәк, өйләнергә Аллаһ юн бирә дидек. Җавап килер микән? Исләрендә калдымы икән тыңлаучыларыбызның? Шалтыратучы бар безгә. Хәерле кич. Исәнмесез? Ат алсаң барда кирәк, ат алсаң арба кирәк, хатын алсаң барда кирәк. Менә ишмәсе. Афәрин, кем буласыз? Резина апагыз. Резина апа, җавабыгыз дөрес. Шуннан да халыкта шундый матур мәкаль бар. Ат алсаң арба гына кирәк, хатын алсаң әлбәттә барда кирәк. Резина апа, сез сораган җыр белән музыкаль сәгатендә дәвам итәбез. Нинди җыр булачак? Илмира Хамматованың Гомер йомгагы. Илмира Хамматова. Гомер йомгагы. Ага, сәламнәрегез кемнәргә? Сәламнәр инде күңел радиосын кемнәр тыңлый? Барлык кешегә дә. Гомер йомгагы Илмира Хамматовада юк анда җыр. Бу тәңгеше белән бутамыйсызмы? Гомер йомгагы түгелме соң инде? Ага. Кайсы икән тагын? Илмира Хамматованың кайсы җыры булса да ярый. Илмира Хамматова гына булсын, әйбит? Әйе. Ярый. Булачак сезнең сорау буенча җыр. Саубуллашабызмы? Саубуллашабыз. Әйтерсезләр биттеме? Битте. Әле кемнәр белән тыңлыйсыз бу минутларда безне? Әле үзем генә малаем юлда, менә малаемны көтеп торам. Көтү мизгелләре алса әле йокламыйбыз.
Юк әле юк. Ярый. Саулашабыз инде соралган җыр Илмира Хамматова булачак музыкаль сәгатебез дәвамында. Халыкта шундай мәкаль бар: аталсаң арба кирәк, атналсаң бар да кирәк. Дөрес җавапны инде безнең өлкәннәр бик тиз шалтыратып җиткерделәр.